Наҗия апа, әйтегез әле, менә ничә еллап тукыйсыз инде шушы паласларны? Мин кече яшьтән үк эшләгән. Ата сугышта киткән, юк булган. Шулай тугып, күлмәкләр кия идек. Башлай тугып. Ыштан ясый идек, күлмәк кия идек. Аннан мына каюрлар тугырга өйрәндек, сөлгеләр чүпләдек мына, мажитлар. Бар да безнеке эшләдем. Мына картайгансак эшләдем. Алансакта тотынган. Ана рәтә инде, ана җанда без рәндек. Менә шулай. Быел күп тугызым каюр. Ник тугызым Фәрит монда тугыта. Кутлаган урын юк хәзер. Бөтен ланыма бүләк иттереп бирдем икешәр-икешәр буй. Тугыз балам. Ничә оныгыгыз бар? Э? Оныкларыгыз ничә? Оныкларны санап бетерергә юк, барының да тәртиптә. Болай бармак бик сәнгенә. Үзегезгә ничә яшь инде? Э? Үзегезгә ничә яшь? 97 белән бара, ә 87 белән барам. Әле яшәдем мин, картаймаган. Менә бу Мишәр ансамбленең җырларын күреп, алар белән һәрвакыт бергә сәфәрдә булып, сәяхәт итеп, күңелледер сезгә, әй бит? Күңелле инде, монда узган саен алып киләләр, күрсәтәләр миңа. Болай мин җырчы түгел, юк. Ләкин аларның җырларын тыңлаганда яшьлек искә төшәдер, әй бит? Төшә, төшә, биек тә керәп китә. Биеп җибәрәсезме соң? Биек тә идек, бии дә идек. Элек инде, хәзер юк инде, картайдык. Гомер буе тукып туймадыгызмы бу эштән? Юк. Җүлим дә, җүлим дә, күлмәкләр дә җүлим, ыштаннар җүлим, фартуклар җүлим, машинам бар. Ыланнарым мыршмыйлар. Эшлим, кешегә дә җүләп бирәм. Шулай картайган инде. Эшне яратам. Йортта кемнәр белән торасыз? Киленем бар, малаем бар. Киленемнең без баласы, бер кечерәгебез монда тирләгән. Бер малай, ике кыз, тормышым яхшы, шөкер. Ылан кебек карыйлар үземә. Шуның белән бирешмим. Өйдәге эшне эшләтмиләр миңа. Бу киявем була инде минем, Фәрит. Кызым Вагизә. Менә шулай гомер буе яхшы тордык. Фәритне начарлыктан ук яраттык. Колхозга эшкә бара иде кечерәк кенә малай. Без тупка йөри идек инде бу атасы үлгән җире. И, матур малай йөри дип. Киявем булырга булган икән, һаман ярата идем шуны. Күршебез иде инде. Менә шулай. Үзебезгә булырга булган икән.